көргеш, Карим хәзрәтләренә тәртип бар. Биредә шушы жбуби, да бәлки татар хатын-кызларның традицион киеме дигән бәлки шундый темага утырырга кирәктер, чөнки нәрсә беләсездер инде, соңгы вакытларда хиджаб юкы мәктәпләрдә яулыкларны тыю, Воронежда килеп чыкты, ана мөфти хәзрәтләре Мәскәүгә киткәндә, дәүләт советында шушы проблемага багышланган түгәрәкләр булачак. Хәзер инде менә фотографияларны күрәсез бит инде. Музейга кергәч, яулыклы хатын-кызларны санап карасаң, анда ничә? Ярый, менә монда Мөхтәсә абыстайны яулыклы фотографиясе куелган. Нәшиннән да ул бит инде безнең өчен бик зур проблема тудыра. Менә фотографияларга карыйлар, менә калфак белән генә йөргәннәр, яулык булмаган татарларда. Шуңа күрә ул яулык традицион татар хатының киеме түгел дигән фикер бар. Шуңа күрә ул революция кадәрге фотографиялар, ул гаилә фотографиялары, гаиләдә альбомда үзләре кеше күрмәгәннәрен ачып карап, ябып куя торган. Аны бит инде ул архивларга кереп, хәзер инде ул менә шушы бөтен халык арасына чыккан фотографиялар. Шуңа күрә дә менә бу көндә бетә инде Кавказдан, Дагестан мөфтиендә патриарх белән очрашты, алар инде уртак фикергә килделәр. Хиджаб түгел, хиджаб динебездә булалар. Күп сөйләйбез инде, чөнки хиджабның нәрсә икәнен булалар. Бөтен сүзләре дә белеп бетереп, яның мәгънәсе төрлечә аңлатырга мөмкин. Инде ул чаршау дип аңлаталар. Безнең пәйгамбәрбез Мөхәммәд алейһиссәламның хатыннарын аерып тора торган бүлмәнең чаршау дип тә хиджаб булган. Хиджаб ул бит белән кулны ачык калдырып башка җирне каплый торган кием дип тә әйтергә мөмкин. Безгә дә күбрәк яулык дисәк, яулык менә Россиянең бөтен халыкларының хатын-кызларының традицион киеменең бер элементы. Аның белән инде патриарх та килеште. Иншалла, шуңа күрә безгә бәлки проблема шулай күрсәк, ул мәктәпләрдә дә чыгып тора бит инде. Ул төбәк сайын чыгып тора, шул проблема бәлки ул юкка чыгар иде. Чөнки яулык ул безнең традицион баш киеме хатын-кызлар. Менә мин революцияга кадәр ничек инде ул гына калфак белән генә йөргәннәр дип, менә мин инде совет чорында яшәгән малай, әби белән әни 70нче еллар яулык салуның нәрсә икәнен белмиләр иде. Өйдә генә ачып мунчадан чыккач, чәч тарап яулыкны бәйләп куялар. Шуңа күрә ничек традиция булмасын. Шуңа күрә сиңа инде тагын суздырганда бу проблеманы күтәрергә кирәк. Ул чыннан да бик мөһим. Менә ул тарихи фактларга караганда безнең дөрес булмаган фикер туа.